Elhamdülillahi Rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala Resulillahi Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Elhamdülillah. Allah subhanahu teala tarafından bizge berilgen Recep ayı. Şuşa Recep ayın, Allah Teala'nın ayın gamel gibadette, Kur'an-ı Kerim okup, zikir tesbihler kılıp, nafil gibadetler kılıp utkariga nasip buldu. Hem indi şuşa Recep ayından soň kelgen ay, ol da bolsa Şaban ayı. Şaban ayına ayak basabız. Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem aytgancha, Recep ayı ol da bolsa Allah Teala'nın ayı, indi Şaban ol da bolsa benim ayım deydi. Yani Şaban ol da bolsa Şahrullah. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'nin ayı. Hem Şabandan soň kelgen ay ol da bolsa Ramazan ayı. Aylarının sultanı, ümmetimnin ayı dep aytdı Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Lakin Şaban ayına keri qaytqaç, indi Peygamberimizin ayı bolğanга көрә, әлбәттә bu ay da yuqarı derecedagi ay. Bu ayda Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem qalğan aylarga qaraganda күбрәк ураза тотырга тырышкан. Yani şuşu ayda Ramazan ayından tır. En көп ураза тоткан айларның берсе ул да булса Şaban ayы булган. Һәм қалған гамәл гыйбадәтләрендә, нәфил гамәл гыйбадәтләренә инде ул безгә күрсәтеп, күп иттереп кыларга тырышкан. Ләкин уразага килгәндә, Пәйгамбәрбез Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллямның шундый киңәштә килә. Ягъни Шагбан айын 2 өлешкә бүлеп, инде беренче яртысында мөмкинлек булганча күбрәк ураза тотып, инде икенче яртысын анда инде әзрәк ял итәргә. Чөнки шушы Шагбан айыннан соң, нәкъ менә шушы Шагбан айыннан соң инде айларның султаны Рамазан айы килә. Һәм әлбәттә бу айга әзерләнер өчен ул айда Рамазан айында гамәл гыйбадәтләребезне үтәгәндә, ураза тотканда инде безнең көчебез булсын өчен, шуның өчен инде әлбәттә икенче Шагбанның икенче яртысын ураза тотмасак, шулай ук хәерле булар дип әйтә. Ләкин кемдә кем күнеккән икән, инде ул кеше тулысынча да тота ала. Чөнки бу шулай ук бер фазилатлы ай. Тагын бер төшенчә, ул да булса шушы айның әһәмияте. Ягъни бу айның әһәмияте ул да булса Пәйгамбәрбез Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллямның исеме белән аталган ай. Ягъни аңа багышланган ай. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллямның исеме белән бәйле әйберләр, алар бөтенесе дә югары дәрәҗәгә күтәрелгән. Хәтта без дә уммати Мухаммад Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллямның умматы да югары дәрәҗәдә, иң югары дәрәҗәдә. Чөнки Пәйгамбәрбезне Allah subhanahu teala Хәбибим диде, сөйеклем диде. Иң яраткан пәйгамбәрләрнең берсе дип әйтсәк, ялгыш булыр. Чөнки Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям Allah subhanahu teala'ның яратканы, Хәбибе, сөйеклесе. Һәм инде шуңа күрә бу айны да Шахр Расул, Расул Әкрам саллаллаху алейхи ва саллямның айы да шулай ук югары дәрәҗәдә икәнен бер күрсәткече. Һәм әлбәттә бу ай безнең өчен, мөэмин мөселманнар өчен кыйммәтле бер ай. Бу айда кылынган гамәл гыйбадәтләр югары дәрәҗәдә. Һәм Рәҗәб айында инде күбрәк Коръән-и Кәрим укырга тырышсак, зикр тәсбихләр әйтсәк, ураза тотсак, инде бу айда да шундый рәвештә дәвам итеп, тагын салаватлар да күбрәк әйтсәк, тагын да яхшырак булыр, тагын да хәерлерәк булыр. Чөнки бу Пәйгамбәрбез Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллямга багышланган салаватларыбыз, аңа багышланган айда әйтелгән вакытта дәрәҗәсе тагын да күтәрелер. Һәм шул ук вакытта тагын бер әйберне истә тотарга кирәк. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллямны инде без генә түгел, Аллаһ субхана тәала үзе дә салават әйтеп, хәтта ул гына да түгел, фәрештәләр дә салават әйтә. Һәм Коръән-и Кәримнең бер аятында Аллаһ субхана тәала шундый сүзләр әйтә. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Инналлаһа ва малаикатаху юсаллуна галан-наби. Мин һәм минем фәрештәләрем пәйгамбәргә Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллямга сәламнәрен һәм салават шәрифләрен ирештерәбез ди. Һәм дәвам итеп, я айюхаллазина аману. Әй иман китергән кемсәләр, әй иман китергән бәндәләр, Аллаһ Тәаләгә ышанам дигәннәр, Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллямны кабул иткән бәндәләр. Сез дә салаватларыгызны әйтегез, сәламнәрегезне җиткерегез ди. Я айюхаллазина аману саллу алейхи ва саллиму таслиман. Һәм без мөэмин мөселманнар шушы сүзне ишетеп, әлбәттә бу айда тагын да тырышрак булырга тиеш булабыз. Инде шушы айдагы салаватларыбыз Аллаһ субхана тәаләгә юнәлер өчен, Аллаһ тәаләгә якынайыр өчен тагын бер адым ясаган булырбыз.
һәм Аллаһ Тәгаләнең ризалыгына ирешер өчен тагын бер гамәл башкарган буларбыз. Һәм әлбәттә, киләчәк Рамазан аена бер әзерлек ясаган буларбыз. Һәм тагын бер төшенчә, ул да булса Шагбан аеның уртасындагы бер кичә, Бәраат кичәсе. Шушы Бәраат кичәсе ул да булса бер мөбарәк булган кичә. Һәм бу кичәдә инде без әлбәттә шулай гамәл гыйбадәттә үткәреп, шушы кичәне гамәл гыйбадәтләребез белән байытып, Аллаһ Тәгаләгә мөрәҗәгать итәбез, Аллаһ Тәгаләгә дуалар кылабыз, Ясин шәрифләрне укыйбыз, мөмкинлек булганча тәсбих намазларын укыйбыз. Һәм шушы кичәне тагын да гамәл гыйбадәтләребезне арттырырга тырышабыз. Чөнки бу кичәнең дәрәҗәсе бик югары. Хәтта киләчәк шушы Рамазан аеның кадер кичәсенә хәтлек җитмәсә дә, әмма ләкин шуңа якын дип әйтелә. Шуңа күрә, әлбәттә, бу кичәләрне, бу айларны гамәл гыйбадәтләр белән мул кылып, Рамазан аена әзерлек күрсәтсәк, Аллаһ Тәгаләнең ризалыгына ирешергә насыйп булыр. Аллаһ Тәгаләнең ризалыгына ирешер өчен бер адым ясаган буларбыз. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә шушы айларыбызны мөбарәк айлардан кылып, инде Рамазан айларына да әзерләнергә насыйп итсен. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһ.